Татарстан журналистлар берлегендә безнең коллегабыз, язучы, шагыйрь һәм рәссам Дания Гайнетдинованың күргәзмәсе эшли башлады. Күптән ясалган рәсемнәрдән тыш тамашачыга 2 атналык ясалган эшләр дә тәкъдим ителде. Күргәзмәдә безнең хәбәрчебез дә булып кайтты. 90-нчы еллардан Дания Гайнетдинова рәсемнәрен илебездәге төрле күргәзмәләрдә, шулай Франциядә һәм Төркиядә дә күрергә мөмкин иде. Бу юлы тамашачыларга 21 рәсем тәкъдим ителде. Дания Захриевна үз күңелендәге хис кичерешләрен пумала белән киндергә күчерә. Мин киндергә генә сыйыша алмыйм, кайсы бер вакытта иҗат шул кадәр койнап тора. Һәм арамга чыгып ясарга яратам, сыйыша алмаганга дип әйтәм инде, үземчә шулай аңлатам мин аны. Төрлечә инде, төрле халәттә языла бит инде һәрбер әйбер. Каяндыр күрәсең, ниндидер табигать күренешен күрәсең, я күңелдә ниндидер иҗат дулкыны кабынып китә. Шуннан чыгып үзең уйлыйсың инде нәрсәдер эшләргә. Табигатьне яратам, бик яратам табигатьне. Дания Захриевна рәссам генә түгел, ул әле шагыйрь дә, Татарстан дәүләт радиосында төрле тапшырулар әзерли. Халкыбыз арасында танылган шәхес кичкенә чагыннан сәнгатькә тартылган һәм бүгенге күргәзмә аның сәләтен бәяләргә мөмкинлек бирә. Шуннан да мин Данияның моңарчыда күргәзмәләрен күргәнем бар. Аның өендә дә карап йөргәнем бар. Әмма ләкин бүген иң шапка торганы нык үскән. Ул инде хәзер Дания инде хәзер ул безнең профессиональ дәрәҗәгә җиткән. Мин моны шакланып карап йөрим. Хатта да эштән генә уйлап куйдым. Мәсәлән, бу мәсьәләне күтәрергә рәссамнар берлегендә аны инде азайтып алырлык дәрәҗәгә үсеп җиткән шын рәссамга әйләнгән. Гомумән Дания турында сөйләгәндә мин аңа шок катам. Менә нинди булат татар зиялысы, менә нәкъ шуның үрнәге. Шул кадәр матур әйбәт тапшырулар ясый ул. Һәм аны ничек мәктәп бу сөйләшеп бетерә, ничек ышаналар икән, ничек моны яраталар икән дип тапшыруны тыңлаганда да кызыгып тыңлап торам. Үзем күз алдымда Дания шул балалар инде эшләде. Аннар бер карыйсың, Дания менә дигән итә матур китаплар да чыгара. Ансала да кызыгып карап торасың. Инде караганда шуның дөньяның матурлыгын, дөньяның шибәрлеген шул кадәр матур итеп ясый белергә дә кирәк бит. Рәссамның сихри дөнья дип исемләгән күргәзмәсе Татарстан журналистлар берлегендә 15 апрельгә кадәр үз эшен дәвам итә. Искәндәр Гыймалдинов, Тахир Хәсәнов, Татарстан ялыклары.